Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сахманов, Төнге юллар. Егермешенче бүлек. Мисхәт, юлда торган үлем уенының кем тарафыннандыр алдан уйланылып, шактый маһир оештырылганлыгына игелек ширкәте сәрвәренең бер кәррәдә шиге юк иде. Нәсел җибеннән килгән һәм тормыш тәҗрибәсе белән баетылган сиземләве аңа бу вакыйганы эчке сыкрану, күңелдән әрләү белән генә калдырмаска, ахыргача тикшерергә, җитди нәтиҗә ясарга киңәш бирде. Әлеге очракны илтифатсыз калдырсаң, тегеләрнең азынуы, заманча әйткәндә, терактның кабатлануы, яңа күңелсезлекләр китереп чыгарулары мөмкин. Бу чорда йоклаганда да күзең ачык булырга тиеш. Нинди явыз үч һәм максат иртә икән аңа каршы чыккан билгесез, әмма якынча сиземләүле адәм балаларын, илаһи көч, галәм бу юлы аны саклап калса да, мәрхәмәт, шәфкать гомерлек булмый. Рәсми булмаган тикшерү эшен каян башларга һәм ничек алып барырга? Йомгакның бер эше күренгәнче, бу хакта берәү дә сизенергә тиеш түгел. Гаяровка яисә хөкем оешмаларындагы башка танышларга ым кагып торудан мәгънәсе чыкмас. Үгезнең мөгезеннән тотасы көч, чибен белән сугышта сарыф ителеп, кирәкмәгән шау-шу, тавыш күтәрелеп, нәтиҗәсе эше буш клиндер булыр. Үзләре бу гамәлдә катнашмаган булса әле. Авырткан башны тимер тарак белән бимазалау гына булыр. Фаҗигагә дучар булган бер улы шәхеснең эше дә ахырына чаклы җиткерелгәне, җинаятьчеләрнең табылганы юк. Тикшерү эше ачыла, дәвам иттерелә, шыпырт кына ябыла. Артык тавышлы чыракларда тикшерү еллар буе, вакыт юшкыны вакыйга турындагы хатирәне кешеләрнең аңыннан юганчы дәвам итә. Ашыгасы юк. Яшьлегенең кайнар хәтере, заманында хәрби оешмаларда хезмәт итүе, иң әүвәл трубалар төялгән һәм арты белән Мисхәт утырган машинаны бәргән йөртүчене эзләп табарга һәм ничек булса да аңардан тиешле мәгълүмат алырга дигән киңәшне бирә. Башта Мисхәт утырып барган УАЗикның йөртүчесен санап чыгардылар. Урташа буйлы, нык бәдәнле, күзләре ут шәшеп торган, борын тишекләрен капларлык кына, Сәйит фикеренчә ихтирамнан бигрәк көлке уятырлык мыеклы, 35 яшьләрдәге татар егете икән. Әүвәл, мин бер нәрсә белмим, бер нәрсә күрмәдем. Пычрак эшкә мине катнаштырмагыз. Фәлән кешеләрне шунда алып барырсың диделәр, дип иреннәрен кысып, мәсьәләне җиңел генә иңеннән төшермәкче иде. Барып чыкмады. Сәйитнең мен тәҗрибәсе ярдәмгә килде. Без, егетем, синнән берни сорамыйбыз. Эшне судка җибәрергә җыенабыз. Син гаепләнүчеме, шаһитме булырсың? Әлегә әйтүе кыен. Соңыннан мине кисәтмәделәр димә. Бәлки иң гөнаһлы кеше дә синдер. Суд ачыклар, диде Сәйит, юри акрынрак, тынычрак сөйләргә тырышып. Әле генә кирпедәй энәләрен кабарткан егет кыйылып төште. Чырайын иләмсез җыерчыклар каплады. Соры күзләре түгәрәкләнде, кашлары маңгайына менде. Туктагыз әле, минем ни гаебем бар? Мин куш. Сәйит риясыз егетне кискен бүлдерде. Төп гаеб синдә шул. Яныңда утырган кешене үтерергә яисә имгәтергә ниятләп, машинаңны КамАЗ астына, тимер торбаларга илтеп тыккансың. Алдан уйланылган җинаят өчен, егетем, мәддәнең бик усал тешли торганы бар. 10 ел гомереңне төрмә шәрифләренә бирәсең. Егет мондый гаепләүне көтмәгән иде, күрәсең, сыгылып сынып төште. КамАЗ үзе минем өскә таудан ишелеп төште. Эшнең шундый борылыш аласын сизенгәнмен. Машинаның номерын хәтерләдем, аннан язып куйдым. Машинамны ямшайтты, тәрәзәмне ватты. Ул минем машинамны төзәтеп, яңа пыяла куеп бирергә тиеш дип, йөк машинасының регистрация соннарын бирде. Ул машина без югары Ыслан ягына барганда ук юл кырыенда басып тора иде. Без берничә сәгатьләп анда булганда, һаман шунда көтеп торган. Ерактан минем УАЗикны күреп алып, асфальтка чыкты. Мин тау менү өчен тизлекне алып, куып җиткәч, кинәт туктады. Туктады гына түгел, артка чигенә башлады. Мин кискен сулга алмакчы идем. Мине икенче йөк машинасы кысрыклады. Анысы тагын каян килеп чыккандыр, әйтә алмыйм. Фактически шулай. Гаепне үз өстеннән төшереп, башка берәүгә сылау мөмкинлеген сизенгән егетнең үз файдасына озын-озак итеп саф сата-сатарга исәбе бар. Сәйиткә калганы кызык түгел. Мавр үз эшен эшләгән иде инде.
Сакманов гаидагы дус дип йөргән күптәнге танышыннан аварияны оештырган машинаны табып бирүен үтенде. Сәйит Ярылович, сез мөрәҗәгать иткәч үтәми булмас. Бик авыр эш инде ул. Күпме кәгазь актарасы, шалбар туздырасы, маңгайга яңа сырлар өстисе була дип, гаи әһеле безнең заманда хәтта дуслык хакына да берни бушка эшләнми дигән фикерен маңгай астына яшереп тормады. Йөртүчем тәмле әйберләр кертеп чыксынмы соң? Әйтик коньягын, цитрус-митрусларын ничек карыйсың? Телефонда бик озак тыелган кыска гына пауза булып алды. Сәйит Ярылович, ашуланма, искешәрәк фикерлисең. Берни кирәкми. Шоферны катыштыруда батмас. Игелек сәрвәре гаи әһелләренә нәрсә булган? Бөтенләй әүлиягә әйләнгәннәрме? Куркытканнармы әллә дип уйланып, үзең вакытны күп сорый торган шөгыль дигәч кенә әйтүем иде. Бушлай ярдәмләшү заманалары узды диләр түгелме соң? Сездә үзгәрешләр булса гына. Гаи әһеле трубканы калтыратып, рәхәтләнеп кычкырып көлде. Тормыштан шыннан да артта калып барасың, абзыкай. Bir яртыга ий күтәрү заманалары узды. Кирәкле мәгълүматларын тапкач, мин аны җир астыннан булса да казып чыгарырмын, үзем кертеп чыгармын. Сез миңа рәхмәт әйтеп, берничә кәгазь тыккан конвертны кулыма тоттырырсыз. Чит телдә язылганны. Яшел төслесе булса бигрәк тә әйбәт булыр. Ичке тавышыңны тыңла, ул кычкырып сөйләшмәс. Кирәген әйтер диләрме әле, Сәйит абый? Сәйит шуннан соң гына барысын да аңлап, үзен ахмак дип ашуланып алды. Матди кызыксындыру иҗтимагый төзелешкә, кешенең биләгән кәнәфиенә, яшенә, җинесенә карамыйча күп нәрсәне тиешле асаста хәл итә шул. Гаи егете алдамады. Авария ясаган мәхлук хакында тиешле информацияны үзе Сәйиткә кертеп бирде. Машина бер төзелеш оешмасында теркәлгән булып чыкты. Йөртүчесе Ослан тауы итәгендәге бәрелешнең икенче көнендә үк эшеннән киткән. Кадрлар бүлегеннән үй адресын алган. Степан Анатольевич Серебряков дигән кеше. Икенче Горкида фәлән йортның фәлән фатирында яши икән. Гаи егете маңгай сырларын уйнатып, тиешле кәгазьне Сәйиткә бирде. Бүлмә хуҗасы аңа икенче кулы белән әзер конвертны тоттырды. Тегесе кулын биреп чыгып та китте. Сәйит әлеге мәгълүматларны компьютердан тикшертте. Көмешбайның, ягъни Серебряковның арты юеш икән. Ни өчендер хөкемгә тартылган, суд булмый калган. Димәк аны куркытыпмы, сатып алыпмы, яңа пычрак эшкә алып кергәннәр. Егет үзе сизмәстән икенче күңелсез тарихка кирип баткан. Шуннан соң аңа тиз генә эшеннән расчет алып, югалып торырга киңәш биргәннәр. Серле йомгакның очы Серебряков кулында. Шәһәрдән чыгып ышкынганчы, гомумән гаип булганчы, аны табарга һәм шикләүкне ватарга кирәк. Вакыт тыгыз, әкияттәгечә. Сакманов көнендә үк үзенең сакчылар бүлеге башлыгы отставкадагы майор Дамир Хаировны чакыртып алды. Кабак кебек очлы, такыр башы нык җилкәгә утыртылган төп шикелле таза майор Сәйитне ярты сүздән аңлап, "Табарбыз, эшләрбез, алдыгызга китереп бастырырбыз" дип, Серебряков дигән бәндәне ничегрәк кулга төшерү юлларын күңелендә барларга керешә. Хуҗа бүлмәсеннән чыгуга бер егетен милиция лейтенанты итеп киендерә, ялган документлар белән тәэмин итә һәм өстәмә үзе ярым шаярып әйткәнчә, 2 бульдогын ияртеп, шоферның өенә китә. Лейтенант звонокка баса, ишек шакый. Ниһаять, эштән куркынган, каушаган хатын-кыз тавышы килә. Кем бар? Ачыгыз, милиция. Үлем тынлыгы. Хаировның әлегә ачтырмаган ишеге, кире алмаган тишеге юк иде. Бу каршылык кына пүчтәк. Курыкмагыз, ачыгыз. Безнең белән ЖОдан кешеләр бар. Ишегегезне ватып кирергә мәҗбүр итмәгез. Шундый янау хатынның күңелендә шом тудыра. Ишек ачыла. Фатирда аларны төтен төсле буялган чәчле, борчылган, йончылган кыяфәтле, зәңгәрсу күзле, калку күкрәкле, урташа буйлы, мөлаем гына урыс хатыны ишек янында ук каршы ала. Кулларын кая куярга белмичә, яшерергә теләгәндәй, җилкәсенә салган шәле астына яшерә. 4 әзмәүрдә егет ханым уеннан кире кайтып, ишекне янә йозакка утыртмасын дигәндәй, ашыга-ашыга алга узалар. Байлык, зиннәтлек ягыннан әллә ни булмаса да, шактый яхшы зәвык белән яратып җиһазланган, кеше бүлмәгә улысы аша кирешле, искерәк проект белән эшләнгән 2 бүлмәле фатир.
Кіру белән сол якта туалет белән ванна, оңда кухня, анда яшел үзәндә эшләнгән суыткыч күренә. Залда бер соры диван, 4-5 урындык һәм савыт-сабалы серванттан башка әйбер юк. Телевизорлары йокы бүлмәсендә булса кирәк. Хаиров ханымның йөзендә курку катыш кызыксыну, югалып калу вәсвәсә укыды. Ул чакырылмаган кунаклар белән үзен ничек тотарга белмичә, күзләрен бердән-бер хәрби киемле ягына төби. Сезгә ирем Степан кирәкме? Әйе, ул кая, диде лейтенант. Миңа кая барасын әйтмичә кичә чыгып киткән иде. Алар шулай вакыты белән тәүлекләп эшлиләр. Сүзләренә ышандыру кеше бирү өчен өстәп куйды. Шабашка килеп чыккандыр, бәлки кайтып та җитәр, берәр начарлык кылмагандыр бит. Ирем тәртипле кеше дип башын юләргә салыпмы, әллә хәбәрдар булмыйчамы, риясыз сораулар бирә башлый. Лейтенант киемлесе кем җавап бирә дигәндәй, Хаиров ягына күз уңы белән генә карап ала да: "Сез аның зур җинаять кылганын, кеше үтергәнен беләсездер. Аның кая яшеренеп ятканын әйтмичә, зур хата эшлисез. Иелгән башны кылыч кисмәс диләрме әле? Аңа гаебен танып, сразу безгә киләсе иде", дип, хәрби киемле озын буйлы егет хөкем оешмалары исеменнән нотык тота. "Я Худам, мин берни белмим", дип ханым учлары белән битен каплый. "Аны нишләтерләр инде?" Серванттан Степанның фотосын эзләгән Хаиров кеше бүлмәдә уенын ташлап, сәер абыйларны күзәтергә керешкән 5-6 яшьлек баланы күреп ала. Һәм шул мизгелдә аның маңгаен киңәйтеп җибәргән шәшсез башына шая фикер килә. Бу ханымны малае аша сындырып булса гына, ак шәшле ханым Серебряковның кая икәнен башкача әйтмәячәк. Хәзер баланы үзебез белән алып китәргә, бакча мөдире булып эшләүче таныш ханымга тапшырырга, ата-анасының теле ачылганчы шунда тотарга. Бу алымны гуманист Сәйид Яруллович хупламас. Нишләмәк кирәк? Максатка алып килгән барлык юллар кулай. Заманабыз шундый. Хаиров әүвәл тамак кырып егетләрне үз ягына карата, белән аңа күңеленең нечкә кылларын уятачак тел ачкычына күрсәтә. Утны суны кичкән, җиз торбадан үткән яугирләргә өстәмә аңлату кирәк түгел. Берсе баланы күтәреп алгач, ханым әүвәл өнсез кала. Аннан тавыш күтәрергә, кычкырырга маташа. Икенче әзмәвер аны җилкәсеннән алып, шып иттереп якындагы урындыкка утырта. "Тавыш чыгарсагыз, күп тапкырлар начаррак булыр. Улыгызны бер кайчан күрмәссез." Кемнәргә ишек ачканын, хәленең мөшкиллеген аңлаган ханым, йөрәк пәрәсенең авызын каплап, күтәреп, кунаклар дәррәү чыгып киткәндә, борынын мисләтеп, канаты сынган кош кебек талпынып, баласына сузылып карый. Бу юлы аны явызлыгы битенә чыккан шул ук егет кадак каккандай көч белән урындыгына утырта. "Менә шул адрес буенча ирегез кичкә килеп җитсен. Берәрсенә әйтик, сезнең милиция бүлегенә хәбәр тотсагыз, улыгызны бер кайчан күрмәссез. Без аны чит илгә сатып җибәрербез", ди Хаиров бөтенләй башка, Уел исемле кафе адресын биреп. "Альфред, ханымны бәйләп авызына чүпрәк каптырып маташмагыз. Шулай да син безнең машина кузгалып киткәнче аның янында утыр. Үзенә начарлык эшләмәсен. Ә сине икенче машина газ биреп көтеп торыр." "Ни өчен малайны алып китәсез? Нарасыйның ни гаебе бар?" дип, ханымның үрсәләнүенә, бәргәләнүенә, балавыз сыгуына берәү дә игътибар итми. "Ирегез авария ясап, бик зур кешене имгәтте", дип җавап кайтара милиция лейтенанты. "Шул хакта сөйләшәсе бар. Аның гаебе юктыр бәлки. Килсен, сөйләшербез, улын алып китәр. Үзенеке булса." "Җитте, вакытны рәм итәсең." Гыйфритләрнең соңгысы чыгып китүгә ханым бер иптәшендә кашып яткан һәм Саратов өлкәсенә туганнарына чыгып таярга җыенган иренә шалтыратып, үкереп елый-елый хәл-әхвәлне аңлатып бирә. Бутала, ялгыша, көчле кичерешләре маңгаена тир булып бәреп чыга. "Улыбызны алып кайт. Аннан үзең теләсә кая алак. Син бармасаң, алар аны үтерәчәкләр. Йөзләрендә иман заты юк. Араларында милиция лейтенанты бар иде. Хәзер алар барысы бергә икән. Элеккечә көчленеке замана." Серебряков үзен яклаячакларына элек бирелгән алсу вәгъдәләргә ышанып, хатынына башка киңәш бирә. "Син хәзер үк милицияга шалтырат. Барысын да бәйнә-бәйнә сөйләп бир. Адреслары синдә бар. Мин әлегә күренми торам. Кайдыр киткән, миңа әйтмәде кәҗә" диген. Ирен тыңларга, буйсынырга өйрәнгән хатын берәү белән дә киңәшеп нитеп тормыйча милициягә шалтырата, хәлен аңлатып бирә.
Берничә сәгатьтән 2 милиционер төтен шәшле ханымны машина белән киреп алалар һәм ул әйткән адрес буенча китәләр. Кечкенә генә ашхана булып чыга, эшкә үтсәләр, кафеда ни бары 2 мыеклы әзәри чәй эчеп утыра. Шулармы улыңны урлап киткән адәмнәр дип сорый старшина. Улын күрү, кочагына алу турында хыялланган һәм хәзер шарасызлыктан гаҗиз калган ханым тискәре мәгънә белән башын чайкый. Азирәләрнең өлкәнрәге мыгырдана ук башлый. Йөриләр шунда эш пошырып. Әллә милициянең эше юк инде вай, шул ахмак хатынга пумала башка ярып, җил куырып йөрмәсә вай. Урамда шпана тутыгыз вай, үтерүчеләрне эзләгез. Старшина кулын җәһәт кенә фуражкасына куеп ала да: "Син абзый мырлама, юкса үзеңне алып китәрбез. Менә шулай апа, ялган чакыру өчен статья бар" дип нәтиҗә ясап, нарядын алып та китә. Хатын ирен тыңлап зур ахмаклык эшләгәнен аңлый, старшинага ияреп карый. "Ялган чакыру түгел, иптәш милиционер, малайны алып киттеләр, табарга ярдәм итегез." Старшина яшь булса да эшнең нәрсәдә икәнен чамалый. "Малайыгыз алтын бишектән төшмәгәндер. Аны алып киткәннәр икән, димәк сәбәбе бардыр. Уртак тел табарга тырышыгыз. Монысын дусларча әйтәм. Минемчә, сезнең малайны алып киткән дусларыгыз безне күзәтеп торалардыр әле." Ирен тыңлап милициягә мөрәҗәгать итеп хата эшләгәнен аңлый хатын. Әмма соң була. Терсәкне тешли алмыйсың. Үлгәннән соң тәүбә юк диләр. Хәеров төссезләндерелгән шәчле бәхетсез ананы күз уңыннан бер генә мизгелгә дә ышкындырмый. Аның ахмаклык эшләп ташлауына шикләнми. Адәм балалары тел, дин, төс, бит, тән тиресе, гәүдә шәрифләре белән бер-берсеннән аерылып торсалар да, хәтәр мизгелләрдә, авырлык килгәндә фикерләү рәвешләре белән бер-берсенә охшыйлар да куялар. Бер төсле хәрәкәт итәләр. Охшаш ялгышны кабатлыйлар. Хәер, сайлап алу юллары күп булмый шул. Барысы диярлек тар тыкрыкка алып чыга. Ханым батучы саламга ябышкандай, я милициягә мөрәҗәгать итәргә, ярдәм эзләргә, я ирен алып килергә тиеш иде. Кемнәр белән эш иткәнен аңышып җитмичә, үзенчә отышлырак, җиңелрәк юл сайлый һәм ялгыша. Милиция ялган адрес белән кафега килгәндә, Хәеров егетләре машинадан күзәтеп торалар. Икенчеләре ханымны утлары сүндерелгән подъездда көтеп торалар. Башына капчык кидереп, урамга алып чыгып, машинага утырталар. "Без сезгә яхшылык теләп, ярдәм итү нияте белән килгән идек. Сез сразу милициягә чаптыгыз. Яхшы түгел. Хәзер сезгә хатагызны төзәтергә соңгы мөмкинлек бирелә", ди Хәеров аталарча йомшак, назлы тавыш белән. Икенчесе җипләп куя: "Нәрсә абыстай, безне алдарга булдыңмы? Малайың үги калырга охшый. Шын ана булай эшләми. Уйлап торганда итә дә өстәп куя: Малайның бер аягын кискәннәрдер инде. Этнең койрыгын кем кисsə, шул яхшы." Хатын ике кулы белән битен каплый. "Зинһар, улымны кайтарыгыз. Хәзер ирем качып яткан төшкә алып барам." Тавышында үтенеш, ялвару, үкенү, сорау, иңрәү барысы бергә буталган. "Алайса киттек", ди егет, гади генә йомыш белән баргандай. Ананы инде кулдан ышкындырырга ярамый. Тагын берәр ахмаклык кылып ташлар. Хатын кызның акылы үзе белән. Бәхетсез ханымга чакырылмаган кунакларны ире янына алып барудан башка чара калмый. Серебряков әмәт бистәсендә үз йорты белән яшәүче танышында качып ята икән. Иләре янына килеп туктаган чит ил машинасын һәм хатынын як-яктан алган әзмәүрдәй 4 егетне күргәч, Серебряков хәленең хөртилеген аңлый. Качып кытылу, чигенү юллары киселгән, булар милиция генә түгел, алар җитмәсеннән җиңел генә кытылып булмаячак. Шулай да ул өстенә җылы свитерын кия-кия хатынына ташланырга була. "Ник алып килдең бу хәшәрәтләрне биргә? Малай кайда?" Шул арада ыргак беләкле 2 егет аны як-яктан килеп култыклап алалар. "Киттек малайың янына. Хуҗалар, безне пешрак эшкә катыштырмагыз" дигәндәй, бөтенләй күренмәскә булалар. Бандитларның талканнары коры, өйләренә кызыл әтәч үрләтеп китәләр. Бер машинага хатынын, шул арада килеп җиткән икенчесенә шәшәк аткан көнбагыш кебек сап-сары башлы Серебряковның үзен уртага кертеп утырталар.
Юл уңайында ир белән хатынның икесенә дә балалар бакчасында дөньясын онытып уйнап яткан малайларын күрсәтеп, хатынны өенә озатып куялар. Серебряковны Сакманов янына бетоннан салынган буяу, палас, пыяла, резина шәйберләр сакланган салкынча складка алып киләләр. Дер-дер калтыранып торган Степанны Сәйит каршысына бастырып, ике яктан тотып торалар. Тегесе хәлнең мөшкиллеген генә аңларлык икән, качарга җыенмый да. Аварияны син оештырдыңмы? Җавап юк, ләммим, саңгырау дөбрән диярсең. Уазикка машинаңның артын китереп куючы, алдан утырган кешене үтерергә ниятләүче кешенең син икәнен беләбез. Артыңда кем тора? Кемне үтерергә тиеш идең? Барысын да ачыктан-ачык сөйләп бирсәң, малайыңны кулыңа биреп, өеңә кайтарып җибәрербез. Башкасы хөкем оешмалары эше. Серебряков акрын гына аңына килеп телен шишә. Мин берәүне дә үтерергә теләмәдем. Сакманов дигән кешене азрак куркытырга кирәк, азынды дигәннәр иде. Кемнәр? Дип Сәйит урыныннан сикереп тора. Степанның каршына ук килеп баса. Анысын әйтә алмыйм, миңа кемдер әйтте, курыкма, сиңа бер ни булмас. Элеккеге гөнаһларыңны да сызып ташларбыз диде. Сиңа бу вәгъдәләрне күктән төшкән кеше әйттеме? Иске танышың идеме? Юк, минем аны беренче тапкыр күрүем иде дип, Серебряков күзләрен бетонга төшерде. Ачылырга, серне шишәргә ашыкмаганын аңлаган тотып торучы егетләр Сәйитнең ымында көтмичә Степанны ике яктан аягыннан, кулыннан күтәреп, арты белән бетон идәнгә төшереп, типкәли үк башлыйлар. Аннан кулларыннан өстерәп читкәрәк алып китәләр. Кая алып барасыз? Дидән дә унап яткан егет җир астыннан килгәндәй өметсез, мискин тавыш белән. Кая булсын, атарга, ди шунда басып торган Хаиров, тавышына җитди һәм шул ук вакытта гадәти эшне башкарган төсмер салырга тырышып. Ышандыру көчен арттыру өчен пистолетын чыгарып Степанның янтауына төртеп ала. Хәзергә үзеңне, аннан синең кырыңа малайыңны озатырбыз дип өсти икенчесе, ышанычлырак булсын өчен. Серебряков читлеккә эләккән җәнлек кебек сикеренә, кыбырсына башлый. Хәленең утыры хөртилеген аңларлык акылы бар икән. Зинһар, җибәрегез, тимәгез, барысында түкми-чәчми сөйләп бирәм дип тотып торучылардан ышкынып, Сәйит алдына бетон идәнгә барып тезләнә. Тыңлыйм, ди Сәйит төксегенә. Куркудан, авыртудан, кыен мизгелдә вәгъдәчеләре ташлауга гәрләнүдән тешләре дык-дык килеп торган егет сүзен башлый алмый азаплана. Соң, мин бит ни? Барысын түкми-чәчми сөйләп бирсәм, малайны азат итәрсезме дип ялварулы карашын Сәйиткә юнәлтә. Сатулашып торырга бу базар, син сатучы, мин алучы түгел дип җавап кайтара Сакманов. Барысы да үзеңнән тора. Ашыктан-ашык сөйләрсеңме? Тагын безне алдарга маташырсыңмы? Әдәм сөйләр, язмыш көләр дигәндәй, сүзенең мантыйгы, җебе булмаса да, салкын идәндә тезләнеп торган ирнең өзүгетек сүзләреннән Сәйит шактый уйланылган һәм мәкерле манзараны күз алдына бастыра. Степанны тозакка төшерү бик кыен булмаган. Төзелештән сатар өчен такта урлап кайтканда, аны милиция каптыра. Эш ачып, хөкемгә тарту өчен прокуратурага җибәрелә. Серебряков әйтүенә караганда, аның эше белән мәртәбәле, тәҗрибәле Сергей Александрович дигән кеше шөгыльләнгән икән. Бу Сакмановка таныш исем. Аның биографиясендә хәлиткеч рольләрнең берсен уйнаган шәхес. Пычрак су кыйысында үле бала тапкан өчен тикшерү һәм ахыр чиктә Сәйитне милициядән куу мәсьәләләре аңа кушылган иде. Серебряков очрагында ул үзен хәйләкәр тоткан. Әүвәл каракка хөкүмәт малын урлаганы өчен кимендә 4-5 ел төрмә һәм зур күләмле салым белән янаган. Кат-кат чакырткан, ерак Сибир салкыннары, шунда мәңгегә чиреп калулар белән куркыткан. Соңгы күрешүендә бөтенләй үзгәреп, үз якын кеше итеп сөйләшкән. Һәм бер кичкенә генә эшне башкарып чыкса, ягъни үзен акыллы тотса, 1-2 елга шартлы хөкем белән котылып була дигән. Хикмәт шунда икән. Сәйит Сакманов дигән явыз мөртәтне өркетеп алырга кирәк ди. Синнән берни соралмый, сине беркем белми. Без әйткән көнне үзенең йөрткән КамАЗга берничә озын, юан булмаган труба ташлап, бер җиңел машинаны маркасын төсен әйтте, көтеп аласы булыр, һәм тау менгәндә машинаңны тормоздан алып, артың белән таудан аска шуышып, синең арттан килгән җиңел машина сиңа, я син аңа бәрелергә тиешсең.
Нәтиҗәсе борчымасын, кысыр хәсрәт башыңны кимермәсен. Юл инде, төрле хәлләр булып тора. Син очраклы бәрелеш булган җирдән тиз генә ышкынасың. Бу хакта беркемгә хәтта хатыныңа ләм-мим бер сүз әйтмисең, диде абзый. Мин прокурор кушканча эшләдем, калганын үзегез беләсез. Үзенең мингерәү шуртан кебек җәтмәгә килеп эләгү турында тотлыга бәян иткәч сорап куйды. Анда бәрелешкәндә үлүче булмагандыр бит. Сакманов дигәннәре шунда булды микән? Сәйит аның сөален колагына элмичә үзе сорау бирә. Ни өчен син авария ясаган җиреңнән качтың? Бу үзе җинаят. Син аларга ярдәм итәргә, протокол төзегәнне көтәргә тиеш идең. Миңа прокурор кушты. Бәрелүне оештыр һәм кешеләр аңларына килгәләгәнчә ышкын, диде. Аңлашыла. Бу ахмакны җибәрегез. Малайы безнең яндагы балалар бакчасында уйнап ята дисезме? Киреп алсын, диде Сәйит, һәм Серебряков ягына борылып өстәде. Әлеге күрешү, очрашу, сөйләшүләр безнең арада калсын дип әйтеп тормыйм. Үзең дә чамалыйсыңдыр. Адресың безгә мәгълүм. Серебряков ирексездән шукынып алды. Юк, Аллам сакласын, һич югы, Себергә барып кайтам. Барыбер баш исән калыр, балам исән булыр. Сакманов иске дусты прокурор Сергей Александровичка шалтыратып, очрашып, күрешеп, Серебряковның сүзләрен ачыклыйсы итте. Беләсе килгәне шул. Кем йомышын үти икән аның язмышында шундый әһәмиятле урын тоткан ахирие. Сакмановны юлдан алып ташлау ниятенең бу гади, буламык, тиз сынучан холыклы шофер башында хәтта прокурор миендә тумаганлыгы, югарыдарак утырган кешеләрнең кулы, ихтыяры белән хәрәкәткә китерелгәне якты көн кебек ачык. Сәйит кемнең юлына шулай аркылы төште икән? Фәридә, Әнисә, яисә башка берәр шибәркәйгә күз салган өчен үч алалармы? Юктыр. Ул хатын-кыз үзе теләмәсә, бер кайчан бәйләнми, сагыз кебек ябышмый. Депутатлыкка дәгъва иткәне өчен дисәң, уздырмыйлар, тәгәрәтәләр бит инде. Шул җитмәгәнме? Бер фатирын рәсми кәгазьләрдә күрсәтмәгән, яшереп калдырган дип исемлектән сызып ташлаячаклар. Сәйит кыры хыялының ялына ябышып калачак. Күпме генә тырышса да, игелек сәрвәренә төпсез кое төбендәге 700 аг астындагы теракт серен белергә насип булмаган икән. Прокурорның телефон номерларын табып, кабул итү бүлмәсенә шалтыраткан иде, мондый хәбәр алды. Сергей Александрович юк, мөгаен булмаста инде. Әллә үзен пенсиягә җибәрделәрме? Юк, безнең хәлебез кыенрак. Бу ни дигән сүз? Хуҗабызга 2 көнлек инфаркт булды. Хәзер бик авыр хәлдә, хастаханәдә ята. Янына беркемне кертмиләр. Сәйит аксыл чәче әле бөдрәлеген югалтмаган, ак чырайлы, ылыс энәләрдәй шәнешкеле зәңгәр су күзле Сергей Александровичны аның белән тәүге очрашуларны күз алдына китерде. Шактый шәкешкәннәр иде заманында. Ул вакытта да өлкән иптәш кәбестә белән кәҗәне исән калдырып, бүрене җил белән туендырырга тырышкан иде. Нәтиҗәдә бер апа әйтмешли, Сәйит милициядән китеп, мафиягә хезмәткә керде. Бу юлы да абзыйны куркытып өркетеп яисә өстәмә йолдызлар вәгъдә итеп, Сәйиткә каршы юнәлткәннәр. Намусы бар икән, йөрәге түзмәгән. Әлбәттә, аның ширләве Сакмановка каршы оештырылган вәсвәсә өчен генә булмагандыр. Хөкем оешмаларының язмышы шундый. Аларны тәртә кебек буралар, дуга кебек бөгәләр, камыр кебек изәләр. Сирне Сергей Александрович барыбер шишмәгән булыр иде. Шулай да Сәйитнең тәҗрибәле абзый белән күзгә күз карашып, сөйләшеп утырасы килгән иде. Булмады, сер ачылмый калды. Ләкин ул юк дигән сүз түгел иде әле. 24-нче бүлек. Ни сәбәптәндер Сәйит бүген аеруча начар йоклады. Берничә тапкыр уянып, як-ягына әйләнгәләп ятты. Узган гомереннән төрле истәлекләр башына килеп йөрәтте. Төнен тапкан уй маңгайда сыр калдыра диләр. Әлегә кадәр йокысызлыкның ни икәнен белмиде лабаса. 50дән соң төннәр озая, йокылар сагая күрәсең. Туктаусыз дөнья куу, яраланулар, һәр адымыңны үлчәп, сүзеңне уйлап чыгарулар, депутатлык хакындагы татлы хыяллар тудырган низахлар бушка түгелдер. Сирәк-мирәк валидол дигән йокы даруын капкаласа да, тәмам шуңа күнегүдән курка.
үлән төнәтмәләрен кулланып карарга кирәк булыр дип, киң ятакның бер читенә үк барып чыккан Әнисә ягына борылды. Текәлеп карады. Йөзендә сөю сәгадәт нурлары уйнагандай, иреннәре елмаеп торгандай тоелды. Ярата бугай ул Сәйитне. Бәхетенә кырау төшмәсен иде. Уң кулы белән үрелеп, сөйгәненең аккыш мамыгыннан ясалган юрганыннан чыгыбрак торган иң башларын сыйпап алды. Уятасы килсә дә, кызганды. Бигрәк тәмле йоклый. Сылу күренмәс, сөйгән сылу күренер диюләре хак икән. Әлбәттә, Әнисәнең тирә-юньнен нурга коендырырлык шибәрлеген теләсә нинди кырыс жюри да инкар итә алмастыр. Сәйит күзләрен өскә як-якка уйнатып, Ауропада ясалган үй җиһазларына, телевизор экранына, оппак түшәмгә карап ятты. Яңак мускулларын уйнатып алды. Шуннан соң гына җылы ятагыннан торып, киерелеп, тартылып, сузылып алганнан соң киң тәрәзә янына килеп басты. Бөтен вөҗүденә урамнан ямьле нур иңгәндәй булды. Анда ифрат матур көз, әбиләр шуагы тора иде. Хәсетсез җил шәһәр куакларыннан яфракларны җиргә куып төшерә дә, аяк астына сары, кызгылт, аксыл, фирүзә, зәгъфран һәм тагын әллә нинди төсләрдән торган юрганнар түши. Яфраклар җил малайына бик игътибарлы, аның балагы кагылуга үзара шыбырдаша, гәпләшә, сөйләшә башлыйлар. Олы түрәгә бушаткандай урыннарыннан кубалар, искән җилгә сыланып, әллә кайларга, билгесезлеккә сәфәр чыгалар. Әллә көз галәмәте тәэсире инде, ирнең күңелендә ямансу бушлык, ризасызлык. Билгесез сагыш, әллә каян җанына савылган моңсулык, эчке сыкрану борчып тора. Зурдан кубып бимазаланырга, борчылырга, тәшвишләнергә сәбәп тә юк кебек. Яраткан хатыны янында, Субханалла, бик игътибарлы, күз генә тимәсен. Варисы үсеп килә. Соңгы вакытта күп дини, мәдәни оешмаларга, айрым кешеләргә ярдәм кылынды. Изге гамәлләрнең һәммәсе турында мәйданга чыгып кычкырып булмый. Уң иңендә утырган фәрештә яхшылыкларны язып барса, ул күңелгә төшеп, җанда канәгатьлек хисе тудырырга тиеш тә бит. Ни өчен шулай? Әни әйтмешли, эш пыша икән? Көз сагышы, үпкә әрнүле нәфислеге күңелне шулай уйнатамы? Тәнгә җанга ингән үкенечле хәсрәтнең, моңсулыкның сәбәбен каян эзләргә? Кемгә зарланырга? Ышанмаслар, артык тук тормыштан шулай шытлыклана, ни кыланганын белми диярләр. Куе томан кебек бөтен барлыгын биләгән моңсу хисе белән булашкан арада, Әнисәсе ятагыннан торып, әтәч койрыгыдай шуар халатын киеп алып, Сәйитнең янына ук килеп баскан. Ирнең билгесез хәсрәтле дөньясы яктырып киткәндәй булды. Кычаклашып, аш-су бүлмәсенә кереп, бергәләп сылы боткасы пешереп, умырзая чәчәге салынган чәй ишеп алгач, бер яшьлек уллары Искәндәрне уятмыйк дип, сүз куешкандай, шыпырт кына пышылдашып сөйләшүнең кешеләрне рухи якынлаштыра торган эчке сире мәгънәсе бар, бик озаклап гәпләшеп утырдылар. Искәндәр үзенә игътибар таләп итеп, тавышын чыгарып куйды. Әннәсе улы янына йөгерде. Игелек сәрвәре тамам киенеп беткәч, озын күн плащын уң кулына аркылы салып, малайының кечкенә агач караватына иелде. Янына әтисе дә килгәч, бала тынычланды. Әтисенең сузылган бармагын кулына алды. Сәйит озак итеп мәҗүси сәдәлеккә карап торды. Иреннәрен йомшак, назлы, гөнаһсыз биткә тидерде. Улының үбелгән яңагыннан бөтен тәненә кодрәт, көч иңгәндәй, әле генә үзен биләгән билгесез хәсрәтен алып ташлагандай булды. Искәндәрен үстереп, эшкә өйрәтеп, файдалы һөнәр биреп калдырырга үзенә насип булсын иде дигән сихри хыял кан тамырларын сулкылдатып, кичереш тирбәлешләрен күңелдә калдырып узды. Дөрес, ул байлыгының төбелешен улы белән хатыны исеменә яздырды. Дөньяныкын белеп булмый, бүген бар, иртәгә юк дигәндәй, бәхетне байлыкта гына дип уйлап, күпләр ялгыша булыр. Мал бәхеткә таруның бер баскычы гына, иң мөһиме дә түгелдер әле. Күңелен биләгән танып аңлап бетермәслек эчке моңсулыгын басарга, юшкынны уртаклашырга, якын кешесе белән бүлешергә теләгәндәй, хатынын кычагында гадәттәгедән озаграк тотты. Сөйгәненең дымлы, җылы иреннәреннән үбү, җанын тырнаган билгесез борчулардан котылырга, арынырга ярдәм иткәндәй булды.
Үз-үзенә хисап бирмичә, беренче тапкыр хатынына «Фәрештәм» дип эндәште. Şirkәте янына барып туктап, машинасыннан төшүгә, аның күзенә шул тирәдә сәгать теле кебек арлы-бирле йөрөнгән погонлы кеше чалынды. Олы гәүдәле, нәселле борынлы, төсе кыяфәте белән үк үзенә ихтирам уятырлык милиция өлкән лейтенанты җитез генә Сәйит янына килеп басты. Уң кулын фуражкасына тидереп алып, фамилиясын атады. Сакманов, сез буласызмы? Мин күптәннән сезне көтәм. Мин берәүне дә чакырмаган идем. Килгәнсез икән, рәхим итегез. Шул мизгелдә үк башына төрле уйлар килде. Үткен пәке өстеннән йөргән кеше ялгышмыйча булмый, берәр хата җибәргәнмендер. Тыштан сиздермәскә тырышса да, Сәйит йөрәгенең гадәттәгедән ешрак тибеп, сулкылдап алганын тойды. Хөкем оешмалары вәкилләре бер кайчанда сөенеч белән эзләп килмиләр. Нәселле борынлы иптәш хәбәрен әйтергә ашыкмады, бүлмәгә кереп, як-якка каранып, фуражкасын күрше урындыкка куеп, җайлап утыргач кына килүенең серен ачты. Хәбәре Сәйиткә куркыныч янарлык булмаса да, күңелсез бер хәл уңайыннан пәйда булган икән. Игелек şirkәте базаларының берсендә йөк тияүче булып эшләгән Азамат Кадырметов дигән 25 яшьлек ир 9-нчы каттан сикереп төшеп вафат булган. Бәлки, сикерергә ярдәм иткәннәрдер. Астарак яшәүче бер иптәшендә кунакта булган, өскәрәк менеп, шуннан йыгылган. Үзе йыгылган үкенмәс дип дәвам итте сүзен милиция әһеле. Әмма сәбәбен, максатын, кемнәр белән аралашканын ачыклыйсы булыр. Хөкем оешмалары халкының гадәтен Сәйит ишетеп кенә белми. Төпченеп, бу эшкә катнашы мөмкин булган барча кешеләрне йөреп чыгып, тикшерүне җиренә җиткердек дигән нәтиҗә чыгару өчен бик күп кагаз тутыру, протоколларга кул куйдыру мәҗбүри фал. Фуражкалы рәсми кешене чыннан да күп нәрсә кызыксындыра икән. Азамат Кадырметовны Сакманов хәтерлиме? Нинди бәя бирә ала? Хезмәт хакы күпме булган? Яхшы эшче саналганмы? Психикасында читкә тайпылулар сизелмәгәнме? Дуслары, дошманнары бар идеме? Сәйер гадәтләре сизелмәдеме? Һәм башкалар. Погонлы иптәш сорауларны бирә торды. Кагазларны, эш нәтиҗәләрен тутыра барды. Минем фирмада хезмәт итүчеләрнең барысы белән яхшы таныш түгелмен. Бигрәк тә дуслары, дошманнары турында хәбәрдарлыгым юк. Кадырметов белән эшкә алганда сөйләшеп, сорашып, киңәшләр биреп утырганны хәтерлим. Башка бер ни исти алмыйм, диде Сакманов һәм ярым шаярып, ярым җитди итеп өстәде. Иракта калган вакытны, милициядә эшләгән тәҗрибәне исәпкә алып, шундый киңәш бирә алам. Этәрегеч нокта итеп хатын кызны алыгыз. Ул халыкның катнашы булмый калмас. Милиционер таңга калып берни аңламыйча, алар ташламагандыр бит. Таза егет күренә гәүдәсенә караганда. Ушбу һөнәр кешеләренең кайберсенең юморны аңлау, гомуми үсеш дәрәҗәсен яхшы белгән Сәйит, мондый сәдә хәтта мәҗүси бер катлылыкка исе китмичә аңлатуын дәвам итә. Кеше уңышсыз мәхәббәт аркасында үзенә кул салырга мөмкин. Яратсаң сикер дип әйткәндер бәлки бер озын чәчлесе. Газраил маңгайына салкын кулын тик томалдан гына тидермәгәндер, диде Сәйит эш өстәле янына үтеп. Милиционер бер ни аңламагач торды да, кулын селтәп кинәт җитди карарга килеп, кадрлар бүлегенә юл алды. Сакмановның күләмле ялтыравык өстәлендә кагазлар җыештырылган, факс кагазе генә хуҗа булып кукрайып ята. Ашыгыч хатларны, телеграммаларны шулай куярга өйрәткән иде Сәйит кызларын. Шишенеп тормыйча шул кагазга барып кадалды. Сүз кем өчендер мәгънәсез, әмма аның өчен бик мөһим түгәрәк кырга килгән берничә мең тонна бензин турында бара икән. Түләү хакындагы белешмә килеп җитмәгән, шуңа күрә ягулык ташучы машиналарыгызны бурж җибәрәбез диелгән иде. Бензин отыры хаҗәт әйбер, һәм ул Уфадан бартер буенча китерелгән иде. Сәйит инде байтактан сөйләшенгән нефть ширкәтенә бер партия җиңел машина заткан иде. Килешүнең ике як раслаган төп нөсхәсе үзендә. Шуны күрсәтү лазым. Шаллы ягында күрәсе кешеләре күп, үзенә җилләнеп кайтмый булмас. Бүрене аяклар туйдырса, безне көпчәкләр ашата, яшәтә дип өстәп, үз алдына көлемсерәп куйды. Тәэминат бүлегеннән берәрсен җибәрсәң, бу тапкына кайтыр. Арбаның алды кайдан барса, арты шуннан тәгәрәр. 3 сәгатьтән тиешле мәгълүматлар сезгә килеп җитәр дип факс белән җавап бирде. Йөртүчесенә әзерләнергә кушып, өенә шалтыратты. Әнисәкәй, мин Шаллы тарафларына чыгып керәм. Дуслар мине сагынып,
Көзге яфраклардай саргайып беткәннәрдер анда. Югалтма, бер җитди эш килеп чыкты. Кайткач, барысын бәйнә-бәйнә сөйләрмен. Үзең йөрмәсәң булмыймы әллә, Сәйет? Күңелем бер дә тыныч түгел. Бер кая җибәрәсем килми, диде ханым, үзенең матур, ачык, аһәңле тавышы илә. Ярата иде Сәйит әнисәнең җанга ял бирә алырдай ягымлы, саф күңелдән чыгуы белән сихерли торган тавышын. Тагын сөйләштерер иде, сагыз чәйнәп торырлык вакыты юк. Борчылма, бүген соңарыбрак булса да кайтып җитәрмен. Бик соңга калсаң, туганнарыңда гына кунып кайт. Төнлә йөрмә, дөньясы тынгысыз. Ләззәткә чумып тыныш яшәү, әнисәкәем, минем күптәнге тормышка ашмас хыялым, дип өстәде Сәйит һәм трубканы куйды. Озаграк сөйләшәсе булган. Үземне кырысрак тоттым бугай дигән үкенечле, моңсу хис аны юл буена ташламады. Янәдән танып аңлап, бәяләп, исемен атап булмастай тойгы күңелен тырнап азаплады. Шофёры белән сөйләшеп барасы, хәтта җыр тыңлыйсы да килмәде. Дөрес, өр-яңа BMW арбасы Сәйитне бик тиз әүвәл Шаллыга, аннан түгәрәк кырга китереп җиткерде. Өлгереп, көчең җигәрең җитеп, мәсьәләне үзең күтәреп барсаң, һәр нәрсә тиз хәл ителә. Аңлашуга ярты сәгатьтә узмады, Сакманов ширкәте машиналарына Уфа ягулыгын агыза ук башладылар. Казаннан чыгуга Сәйит кәрәзле телефоныннан Шаллыдагы дусларына, туганнарына үзе турында хәбәр салып куйган иде. Татарның икенче баш каласында җил Сакмановка гел уңай яктан исеп торды. Дусларын, пединститутта эшләүче туганын күрде. Үз шөгыле белән чапкан арада аркадашлары патшалар кызыгырлык өстәл әзерләп куйганнар бер шәхси ресторанда. Матур итеп көмеш кашык, чәнечкеләр, бәллүр савытлар белән бизәлгән өстәлдә җаның теләгән ризыкны табып булырлык. Кара, кызыл уылдык, сёмга, палтус, укбаш, шигә, Сөләйман, җәен кебек балыклар, төрледән төрле салатлар дисеңме, кайнар ризыклар берсен-берсе алыштырып тора. Эшең пошса, төрле кыйтгалардан килгән шикләвек тешен кыштырдатып утыр. Кичкегә ялганып киткән төшке ашны төрле эчемлекләр бизәделәр. Сәйитнең җанын барыбер ниндидер билгесез корт кимерә. Гадәтенчә, дуслар белән күрешкәндә булганча онытылып китә алмый. Үзе бик тырышып булса да, шаяртканда итте. Егетләр, сезнең исәнлеккә шарап, үземнекенә валидол ичәм. Малай йиткереп тора иде, шуңа борчыла торганмындыр дип үзен тынычландырып карады. Көзеңә кереп барганда туган бала бик кадерле була икән. Шаллыда кунып китәргә кыстауга, кызлар алып киләбез дигән ымсындыруларга бирешмичә, юлга чыгарга ниятләде. Дәррәү кубып кузгалдылар. Кичке якта Шаллы Казан юлларында йөрүе асатрак, авыр машиналар төнлә чыкмаска тырышалар. Сәйит гөнаһсыз яшьлек хатирәләренә бирелеп, йокымсырап алып, 3 сәгать узганын сизми дә калды. Сәгать 11ләр тирәсендә өй янында төшеп калды. Машина йөртүчесе белән сакчысын кайтарып җибәргәч, һава сулаган булып, баскыч төбендә таптанып алды. Тышкы тимер ишекне ачу саннарын җыя башлагач, ни өчендер уң ягына борылып карады. Бакчадагы кичкенә куаклар арасыннан бер кара шәүләнең күтәрелүен, аның кешегә әверелүен күреп алды. Тимер ишекне ачып өлгерә алмадымы, кызыксынуы җиңдеме, Сәйит урынында катып калды. Колаклары кара шәүләнең сүзләрен кабул итте. Ашыкма, Сәйит Яруллович, кулларыңны күтәр. Сәйит кырт борылып, ни өчендер 2 баскычка аска төште һәм тавыш биргән әдәми затка күз салды. Кем булыр ул? Кулында пистолет, акча мазар кирәк булса, рәхим итсен, янында булганын чыгарып бирер. Тавыш иясе ялт итеп, баскыч өстенә сикереп менеп, тимер ишеккә арты белән басты. Бу мин, сез ничә еллар мыскыл итеп, җирән дип кешегә санам йөргән адәм булам. Сине эзләп килдем, көчкә таптым дип әче итеп көлде. Гадәттә пинжәк кисәсендә кечкенә Браунинг һич югында пычак йөртә иде. Бүген янында бер төрле коралы юк. Барысы да машинада калды. Исәнме? Сиңа миннән ни кирәк? Мин сине рәнҗетмәдем кебек. Киресенчә булса кирәк, дус итеп санадым, диде Сәйит, көтелмәгән очрашудан югалып калып һәм үзен саклау инстинкты уянып, бу кораллы имансызга каршы нәрсә кылу мөмкинлеге турында уйланып. Нәрсә ул киресенчә? Дуслыгың нидән гыйбарәт булды инде?
Җирәннең нәфрәт катнаш ашу хисе бөтен барлыгын биләгәне, үзен шак-шак тыеп тора алганы теш арасыннан сыгып чыгарылган кыска җөмләләреннән үк сизелеп тора. Син мине якын дусларымнан мәхрүм иттең. Фәридәне алып киттең. Кая ул хәзер? Фәридәне оныт. Ул инде оҗмах кышы. Наркотикны артыграк кабул итеп, теге дөньяга китте. Синең аркада. Минем гаеп нәрсәдә? Сәйет дип жанымны кырытты. Мине кешегә санамады. Теге дөньяда да сине сагына торгандыр. Тилмереп ятмасын, син дә шунда алак дип, җирән ямсыз итеп көлде һәм дәвам итте. Атна буе саклыйм. Теге вакытта күл янында барыбыздан хәйләкәррәк булдың, исән калдың. Туктале, ашыкма. Мине үтереп сиңа ни файда? Шартларыңны әйт. Исән килеш кирәгем күбрәк чыгар дип, Сәйит җирәнне сөйләшүләр, саташулар түгәрәгенә тартып кирергә тырышты. Минем адресны каян белдең? Ничек эзләп таптың? Синең элеккеге көндәшең Вилсур Садыйков кая торганыңны күрсәтте. Әлбәттә бушлай түгел. Шактый түләргә туры килде үләткә. Ничек инде ул? Булмас. Мин аңа шул чаклы ярдәм иттем. Хәерчелек базыннан тартып чыгардым. Ит яхшылык, көт явызлык икән. Анадан бөкре туганны кабер генә төзәтер ди торган идең үзең. Минем шарт дидең. Менә моны шартлату дип, җирән шакманы тартты. Сәйит чайкалып алса да, табигый тазалыгы белән йыгылмый урынында калды. Баскычтан җиргә төште. Тонык кына икенче шартлау яңгырады. Игелек ширкәте сәрвәре бу дөньяда соңгы адымын ясады. Һәм салынып төшкән сул кулы өстенә ауды. Җирән көпшәсеннән төтен чыгып торган алтатарын бил каешына кыстырып, җирдә сузылып яткан гәүдә янына салмак кына атлап килде. Бөгелеп корбанының кисәләрен актара башлады. Сул як күкрәк кисәсеннән канга манчылган кечкенә акча букчасын тагын ниләрдер алды. Шүгәләп башка кисәләрен капшый башлады. Беренче шартлау вакытында ачылган тимер ишектән уртача буйлы җитез гәүдә атылып чыкты. Як-ягына каранды һәм нәрсә булганны тиз генә шамалап, йөгерә атлый барып җитеп, шүгәләп торган гәүдәнең аркасына, йөрәк турысына пычак кадады. Сәйит кисәсеннән алган әйберләре кулыннан төшеп китсә дә, җирән турып басарга, үзенә һөҗүм иткән кешегә борылып карарга маташты. Сакмановның элеккеге шоферы, замана егете, Замирны таныдымы, юкмы, әйтүе кыен. Алдагы мизгелдә канга баткан җирән җиргә тезләнде. Аннан үзенең корбаны янына сузылып ятты. Сәйитнең тугырлыклы яшь дусларыннан, дәвамчыларыннан берсе Замир өйдә Искәндәр белән уйнап, элеккеге хуҗасын көтеп утыра иде. Кайтмавы булды инде, кунарга уйлагандыр дип, кайтырга чыга. Тышкы ишеккә җиткәч, тавышлар ишетә. Сакмановны таный, аңа куркыныч янаганны сизеп, үткен пычагын күн курткасы астына бил каешына тагылган кынысыннан чыгара-чыгара ишекне ача, гәүдәсен урамга ташлый. Җирән кабахәтнең эшен бетереп, корбанын талау белән шөгыльләнгәнен шәйли. Замир бар ачуын кулындагы пычакка күчерә. Җирәннең үле гәүдәсен әле генә ул кашып яткан битараф куаклыклар арасына илтеп ташлый. Сәйит Сакмановның шактый авыр гәүдәсен әүвәл тезләренә куеп, кулына ала, кыен вакытта да адәм баласына килә торган дуамал көч белән күтәреп, аны исән-имин килеш кайтуын көтеп утырган сөекле гаиләсе янына алып менеп китә. Сирәк болытлар аша шадыра күренгән ай, җир балаларының кыланышларына исе акылы китеп, күктә йөзүен дәвам итә. Айга ни? Ул мәңгелек. Әнәс берек күбәләктәй адәм балаларына гомер бер генә бирелә. Азгынланып, явызланып, гөнаһлы пычракка батып, шул кыска тормышларын матур итеп уздыра да белмиләр. Адәм телен белсә, ай киңәшләрен бирер иде дә. Җиһанны нурга кыендырудан үзгә һөнәре юк шуланың. Алмаз Гәрәев укыды.